Безнең уртак йортыбызга дусларны җыярбыз без. Биеп җырлап күңел ачып, әкиятләр сөйләрбез. Теккә яр хасил итеп, Елга ярларын юа. безнең батыр сакчылар көтен сакта торалар. Беркемне жәлләмичә дошманнардан саклыйлар. Идел буе батырлары, Сез җирне саклаучылар. Кызым, нинди матурлык. Зәңгәр күктә ак болытлар йөзә. Әтием, мин аңламыйм, мин бит күрмим. Әйе, кызым, бер нишләп тә булмый. Ай! Безне батырмакчы булдыңмы? Әй, халык, коткарыгыз, кемне булса да ярдәмгә чакырыгыз. Бу нинди могҗиза? Кем син? Иван Батыр. Мин үтеп бара идем һәм сезгә ярдәм итәргә булдым. Рәхмәт сиңа, Иван Батыр. Бүләк өчен сарайга килерсең, хәзер акча юк. Принцесса. Патша указын тыңлагыз. Кемдә кем патша кызының күзләрен ача, шуңа патша үзенең кызын бирә. Ул шулай ук тажга һәм тәхеткә ия булачак. Патша гали җәнәпләре. Ничек инде алай? Бәлки кызны гына бирерсез? Юк. Кызын бирә. Ул шулай ук тажга һәм тәхеткә. Кояш патша кызын авыруыннан ничек терелтергә икәнен белә дигән сүзләр йөри. Әмма аның янына киткәннәрнең берсе дә кире әйләнеп кайтмый. Шулай ук тажга һәм тәхеткә ия булачак. Димәк, миңа нәкъ шунда юл тотарга кирәк. Кем килгән монда? Батыр үзе. Яратам мин батырларны, бигрәк тә иртәнге ашка. Ачыгу сиңа файдага гына булыр. Шуңа күрә бүген син ач калачаксың, йылан. Мин кояш янына барам. Яхшылык белән юлымнан кит. Мин сине җибәрсәм, йылан картайган, ул элекке көченә ия түгел дигән сүз чыгар. Шуңа күрә көрәш булачак. Мин әзер. Ой. Шой. Ой. Менә бетте. Көчле. Ә бит дус булып та калалайдык. Ого. Эй, тукта. Эй. Ого. Иван Батыр үзе кунакка килгән. Менә бу механизм. Ә мин галәм сыры дип уйлаган идем. Әйе. Ләкин син бит минем яңа моның өчен килмәдең. Мин бер сукыр кызны яратам. Әгәр аның күзләрен ачалсам, әтисе аны миңа кияүгә бирәчәк. Халык синең турында моны ничек эшләргә беләсең дип сөйли. Беләм. Ләкин минем бер теләгем бар. Миндә бер көн эшләсәң, сөйгән кызыңа күрү сәләтен ничек кайтарырга икәнен сөйләрмен. Рәхмәт сиңа, кызыл кояш. Мин риза. Ну, мин йокларга киттем. Ой, авырта. Һәм сак бул. Куркынычсызлык техникасын үтәп эш йөрт. Опа. Төн иртәгә алышынгач, анда иртәнгә чәчәк үскән булыр. Ул чәчәккә шык төшәр. Шул шыкны җыеп, кызның күзләрен сөрт. Шуннан соң ул күрә башлар. Кызыңның күзләрен ачу сырын таптым мин.
Бирәм. Әйткән вәгъдәңне үтә. Балалар, мин сезне ир белән хатын дип, ә сине Селендей патша дип игълан итәм. Картны кызы белән бергә зинданга. Моның булуы мөмкин түгел. Син безне алдадың, байлыгымны тартып алдың. Мин бит сине үтердем. Яр буенда ятканда тылсымлы чәчәкләр үсеп чыкты. Җил исе баларны селкетте, чык минем битемә төште һәм мин җанландым. Син әшәке Селендей, тажда патшалык та сиңа эләкмәячәк. Ну, Иван, көрәшер сәгать җитте. Кара көчләр миңа ярдәм итегез. Юк, Селендей, игелек һәм яктылык һәр чак җиңеп чыга. Менә сиңа кояштан сәлам. Күңелсезләнмә, сөйгәнем. Барысы да безнең кулда. Балалар, мин сезне ир белән хатын дип, ә сине, Иван Батыр, патша дип игълан итәм. Ә хәзер салют!